Ландыш Бариева һәр балаға үз әнисе кирәк. Мин тиздән әни булачакмын. Декрет ялына да озак вакыт калмады. 4 атна. Югары уку йортын тәмамлап йөрим. Дәүләт имтиханнары, диплом яклаулар артта калды инде. Син миңа балам җимешем, көч бирәсең. Туганчы ук әниң белән югары уку йортын тәмамлыйсың. Иң акыллы, иң тәүфыйклы бала булырсың. Үзи үттек. Бу күренеш сиңа бердә ошамады. Быргаландың, тибендең, алдан ук мине күреп сокланмагыз дигән сыман бердә тик тормадың. Кыз буласыңны әйттеләр. Шул минутларда әтиең белән миннән бәхетле кеше юк иде. Сиңа Самира исемен кушарбыз Алла бирсә. Синең дөньяга килүеңне без түземсезләнеп көтәбез. Шимбә. Уянып күзләремне ачтым. Матур итеп таң атып килә. Ни булганын аңлый алмыйм. Бүтән тәнем авырта, баш әйләнә, аягыма да баса алмыйм. Көн озын урын өстендә яттым. Хәлем начарайганнан начарая барды. Тәүлек буе үз-үземә урын таба алмый изаландым. Дүшәмбе хастаханәгә салдылар. Табиблар миңа бу хәлдә бала табырга ярамый. Йөклелекне өзәргә кирәклеген әйтте. Юкса балага да үземә дә куркыныч яный, дип кисеттеләр. Бу сүзләр мине бөтенләй аяктан якты. Ни эшләргә дә белмәдем. Төшенкелеккә бирелдем. Берәүнең дә сүзен тыңламадым. Өйгә кайтып киттем. Җәйнең иң кызу чагы. Урамда түзәрлек түгел. Тынчу һава җитми. Баш авырта, бөтен дөнья зур тизлек белән әйләнгән күк тоела. Ни эчеп, ни ашап булмый. Юеш чүпрәккә төренәм дә тәүлек буе ятам. Башыма төрле уй килә. Әллә суга сикерергәме, әллә кулга бау алыргамы? Авырту, сызлануларга түзәр әмәл калмады. Шул чакта үземне: "Юк, син үзең генә түгел, йөрәк бәрәңнең гомерен үзәргә хакың юк", дип тынычландырырга тырыштым. 6 тәүлек үтте. Мине ашыгыч ярдәм машинасы белән Казанга алып киттеләр. Палаталарда урын юк иде. Мине коридорга салдылар. Хәлем бик начар. Башымның ничек авыртуын үзем генә беләм. Кан кыса башладым. Укол ясарга веналарымны таба алмый изаландылар. Икенче көнне иртән яныма әниемне керттеләр. Бар да минем күз алдымда кинодан үзек кебек тоела. Тикшерү уздым. Баш миенә операция ясарга кирәк. Шуннан соң авырту, сызланулары басылыр диделәр. Минем чәчемне тулысы белән кырып бетерделәр. Күзләремнән тәгәрәп яшь акты. 15 минутлык операция. Урынлы наркоз. Башымнан гөрләвектәй кан агып төшкән сиздем. Тагын 2 көннән соң гомуми наркоз белән 34 атналык баламны ярып алдылар. Мин йокладым. Баламның туганын белми дә, күрми дә калдым. Берничә көннән соң миңа әни коточкыч хәбәр җиткезде. Башымда шеш булган. Белеп тә моңарчы миңа әйтми яшереп йөргән булганнар. Шул ук кичне нейрохирургия бүлекчәсенә салдылар. Иртән операциягә алып кирип киттеләр. Реанимациядә уянып киттем. Караңгы, суык, кулларым бәйләнгән, тамагым кибеп корыган, сөйләшә алмыйм. Су эчәсем килә. Ник бер кеше килсен яныма. Таң атты. Кич җитте. Каталка белән мине каядыр күчерделәр. Күземә күренә дип торам. Каршымда әни басып тора. Мин тере мәеттәй, ни сөйләшә, ни эчә алмыйм. Әнием калаклап су эчерде. Үземне көзгедән күргәч өркеп киттем. Йөзем нишләгән? Авызым кыек, күзләрем төрле якка караган, башымда чәч тә юк бит ичмаса. 13 килограммга ябыктым. Ул кулларым, ул аякларым, сабый балага охшап калган гәүдәм. Иремә күренергә курыктым хәтта. Айга якын инкубаторда ятканнан соң кызыбызны өйгә кайтарып җибәргәннәр. 4 көннән соң мине дә чыгардылар. Ирем килеп алды. Беренче вакытта иремнең әти-әнисендә яшәдек. Мин үзем йөрерлек, баланы тәрбияләрлек хәлдә түгел идем. Йоласына туры китереп, мулла кызыбызга без теләгәнчә Самира дип исем кушты. Мин бала өчен яшәргә тиеш идем. Аның белән бергә үзем дә яңадан тугандай булдым. Яңадан сөйләшергә, ашарга, йөрергә, юынырга өйрәнә башладым. Безнең икебезне бары тик яшь аермасы гына аерып тора иде. Булган хәлләрдән соң мин үземне чын әни дип саный аламмы?
Мин кызымны үзем тапмадым. Бала тудыру йортыннан күкрәгемә кышып алып чыкмадым. Күкрәк сөтен имезмәдем. Тулгакның ни икәнен дә белмим мин. Үз башымнан кичергәннәремне иң явыз дошманыма да теләмим. Ярты ел вакыт узды. Әмма җанымны тетрәндергән көннәр, тормышымның иң авыр минутлары бүгенгедәй исемдә. Мин аларны гомеремдә дә оныта алмаячакмын. Иремә, әти-әниләргә, туганнарга, барлык якыннарга чиксез рәхмәтлемен. Аларның тырышлыгы, сабырлыгы мине кабат аягыма бастырды. Бу юлларны язганда янәшәмдә кызым Самира ята. Менә шул кызчыгым өчен мин язмыш белән соңгы сулышыма кадәр көрәшергә тиеш. Сау-сәламәт бала бүләк иткән өчен Аллаһыга рәхмәт укыйм. Ә мин терелермен, Алла боерса. Һәр балага үз әнисе кирәк бит.